Мәхәббәтне бик эзләдең, нәрсәсең ул янып сөю? Чәчәк күреп ник эзмәдең, нәрсәсең ул янып көю? Бар хыялларым, бар уйларым синең хакта. Бар хыялларым, бар юлларым сиңа кайта. Нәрсәсең ул янып сөю? Чәчәк күреп ник эзмәдең, нәрсәсең ул янып көю? Бар хыялларым, бар уйларым синең хакта. Бар хыялларым, бар юлларым сиңа кайта. Кайдан эзлим сине? Әйтештәсеңме син мине? Кайдан эзлим сине? Әйтештәсеңме син мине? Моңлы тавышың ник тынды? Кайда югалды сөйгән яр? Син бар өметем, якты нурым караңгыда. Син назу чагым, сөенечем таң атканда. Кайдан эзлим сине? Бик эзләдең, нәрсәсең ул янып сөю?